Быйыл 99 яшына атлagан Бөек Ватан сугышы ветераны Кайым ага Сәмигуллин бүген дә авылдашлары белән бергә. Мәчеттә җәмәгать белән намаз уку бик саваплы дип саный ул. Исламның 5 баганасының берсе булган ураза фарыз ителгән Рамазан аена аяк басуына шатлана. 40 ел дәвамында әлеге изге айның төп гыйбадәтен үти үзе. Birinci gün urazanı tuttum, Allah'a şükür. Daha kilecekte de tutarım diye şarip duram Allah tilese. Zor maliske de Ahtam İsmail Şakır'da bir rahmat olsun. Рушания Хәниева 4 елдан артык Чулпан авылы халкына медицина хезмәте күрсәткән. Бүгенге көндә Нурлатта яши. Сәламәтлеге шикле булса да мәҗлескә чакыруны теләп кабул иткән. Аллаһы Тәгалә тоткан уразаларыбызны, кылган гамәли гыйбадәтләребезне кабул әйләсен дигән теләктә улда. Vatanımızı birge çağıştırıp, sakızganlarımızı anlatıp, şu burunu yazı, Ahtam İsmail. Allah'ın rahmeti olsun. İstenliğe bulsun ilahi yarabbi. Мәктәпнең актлар залы бу көнне 80ләп Чулпанлыны бергә җыйды. Кайым ага кебекләр янәшәсендә үсмер малайлар да бар иде. Хатын-кызлар аерым өстәлдә. İnşallah менә шундый матур мәҗлес үтте, Аллаһка шөкер. Мөселман кардәшләребезне изге Рамазан айы белән район мәктәсибе котлады. Мәҗлес мул истәләр артында дәвам итте. Шара хуҗасы Әхтәм Сөләйманов кунакларны сыйлады. Авылдашларына теләкләрен җиткерде, хуҗалыкта армый-талмый эшләүчеләр адресына мактау сүзләре әйтте. Үзе һәм идарәче компания җитәкчесе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рәис Сөләйманов исеменнән садака өләште. Рамазан ayının birinci günü, birinci şartlığı. Şuna göre indi birinci günü tırışabız indi kübürek avullarda ütkərəgə. Soğudum bir konegat buldu Allah'a şükür. Allah Teala nasip etsin kilesi yıllarda da böyle şunday meclisler tağınızdırıqa. Bu günne Süleymanovlar idarəçi kompaniyaya qaragan 21 turak punktda şunday күркәм мәҗлесләр уздырды. Резида Гинеева, Илшат Мәхмүтов, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре.